Шушы шашеклярни азалия ынғым жибарда анапыдан, сина саламатлик тили, ызын ғымыр тили. Амина Гильманова қытлауларына іртадан үкабылыйтан, бүгін она 106-и яш. Кунақлар кин дыгэс, ісан наза Роза шәшекләре күзмәк өрындагез. Бигел, конечно, буына карамастан, күңел кирлеген югалтмаган. һәр кунақты җырлап каршы ала. Бүген аны туған көне белән ҡотларга яшәүҙән җитәкçилеге дә килде. Амина апа 1916-йылда Яшәүҙәннең Улышырдан авылда дөньяга килә. Ун балалы айлада үсә. Әти-әнисенә ярдәм итәрешен 14 яшында ук соушы булып эшле башлай. Тормышның ачыс һендә, төшсендә күрүгә торы килә Амина апага колхозлашу сугыш еллары күңеленә тирән уйлып калған. Мына баян заводта эшләдем. 15 ел эшләдем. Бер авырмадым 15 елга. Бер мәртәбә. Анда 2 сатанлар белән эшләдек. Минем әнием хезмәт ветеран әлбәттә. Шулай ук ул сугыш ветераны да, ул тылда сугыш ветераны. Менә шушы медальләр бар да аңа ел сайын килә. 9 майга ел сайын шушы медальләр килә кытлыйлар. Әминә апа йөкләрдә тиегән, караучы булып та эшләгән, кырыс шартларда авыр хезмәт куюына карамастан, улы йөрәкле булып кала алган. Нәкъ менә шушы сифаты аңа узак яшәргә ярдәм итәдер дип ишана кызы Мәдинә. Акылы бик акыллы булгачтын, әлбәттә мин йөрәтте инде. Алай тиге азып тузып йөрмәскә кемәкмешлей, тәртипле булырга. Балаларым әйбәт алдагашыгыр. Ки ау майбат болдым, қызнан ки ау ас. Кыным бек рахат, бек рахат, рахатта жашым. Ол жарлапта бере, ол шығарда сили, кайф болмаңа вақта, кайфінда кутар біжі бере. Ол мидим ішін, абием, дэв анием Яшел Узен районында 100 яштан олырақ туғыз кіші яши. Олар арасында Амина Гильманова иң үлкәне. Тұрмышны яратуы аңа ғымыр елындан отларға күш бере. 100 яшар күн сайын биш намазын уқи, елда ураза тұта. Яшел Узеннен Рузел Шарипов, Данил Филатов, Яңағасыр канала.